TMTV. Сәлем дуслар. Нихаят салкын кышлар узып, жылы кояш нурларына бай яз айы да килеп җитте. Әлеге матур көннәргә тагын да яхшы кайф истәр өчен Татмус ТВ телеканалы белән бергә булыгыз. Ә хәзер бездә шоу-биз тапшыру һәм яңалыклар белән сезне мин Ландыш Нигъмәтҗанова таныштырырмын. Узган атнада җырчы Илгәрәйнең «Мин сине ятларга калдырмам» җырына TMTV Production коллективы төшергән клипны күрсәткән идек. Күпләр аны еламыйча карый алмагандыр. Җырчының ике кызы да бу клипны караганда әтиләре өчен борчылып чын-чынлап елаган. Әйдәгез әлеге видеоны карап китик. Нормально кызым клип? Камиля. Ничего бжилыйсың кызым? Ничего бжилыйсың кызым? Зачем Что плачешь? случилось, кызым? Камиля. Нәрсә булды кызым? Киләсе яңалыгым яшь башкаручы Ансуга күз атып йөргән егетләргә ошамас. Чөнки Ансу язның беренче көнендә кияүгә чыккан. Ансу әйтүенчә, алар инде күптәннән очрашып йөргәннәр. Аның исеме Данил. Калганы сер булып калсын дип кенә әйтте җырчы. Яшь парларга бәхетле гомер телибез. Узган атнада Хәким үзенең беренче сольный концертын тәкъдим итте. Әгәр дә сез бу чарага бара алмый калгансыз икән, борчылырга кирәкми. Махсус сезнең өчен киләсе атнада шоу-биз тапшыруында әлеге концерттан репортаж тәкъдим итәчәкбез. Язның иң заманча, иң зәвыклы, иң масштаблы тамашасы TMTV премиясын тапшыру тантанасы быел Пирамида концертлар залында 23 март көнне узачак. 4нче тапкыр оештырылучы дәрәҗәле чарага инде билетлар аз калып бара. Татар шоу-бизнесының көтелгән тамашасы бу юлы да иң-иңнәрне бүләкләп, тиешле бәясен бирәчәк. Сез моны үз күзләрегез белән күрергә тиеш. Килегез. Социаль шелтәрләрдә һәм күп кенә рус басмаларында Татарстанның атказанган артисты Эльмира Калимуллина белән бәйле бик күңелсез вакыйга турында яздылар. Чит ил җырчысы Аврил Лаврин нәкъ Эльмираның клибына тышкатып клип төшергән. Ләкин Эльмира бу вакыйгага бик игътибар бирмәгән. Мин горурландым гына, суд юлында йөрергә вакытым юк дип әйтте җырчы. Дөрестән дә, сине үрнәк буларак алалар икән, бу яхшы күрсәткеч кенә. Алсу Азат Фазлыевларның бик популяр җырлары «Синең өчен сөйләрем» композициясына клип төшерелгән. TMTV Production коллективының бу чираттагы шаян клибы. Сез аны Татмус ТВ телеканалыннан карый аласыз. Ә әлегә кыска вариантына күз салыйк. Шоу-биз тапшыруында Татарстанның халык артисты күпләрнең яраткан җырчысы Илсаф кунак булды. Байбулат аның барлык яңалыкларын белгән. Хәзер без дә ишетербез. Карыйк. Да. Менің шапка нормально тұрам. Салют һәммә барчагызга да. Ел фасылларының һәр берсе үзенчә матур, үзенчә күңелле, үзенчә рәхәт. Инде менә кыш айларында иң истә кала торганы ул инде әлбәттә тау-шу. Шуңа күрә шоу-биз командасы бүген прокат Ватруша күңелләшү үзәгенә килде. Инде без гадәттәгечә үзебез генә түгел, татар эстрадасының танылган йолдызын да чакырдык. Татарның каймагы, татар эстрадасының мишәрләр составында булучы, бик күп хитлар башкаручысы, күпләрнең яраткан җырчысы, аграр университетын тәмамлап, җырчы булып киткән. Әле ул гына да түгел, Татарстанның халык артисты Илсаф бүген бездә кунакта. Илсаф абый, исәнмесез? Хәерле көн, исәнмесез? Ничек кәефләрегез? Аллага шөкер, әйбәт, хатыр шундый шәп. Яхшы, сез инде таудан шуганыгыз бармы гомумән? Элегрәкме, чанаданмы? Гомумән шуган бар иде, ләкин мондый нәрсәләрдә, мендәрләрдә түгел, ватрушкаларда түгел, башка нәрсәләрдә без агач чаналарда
шундай тозларда шу идек элекрәк яшь вакытларда. Менә инде хәзер шушындый мендәрләрдә, шундый ватрушкаларда шуып карыйбыз. Сез әзерме? Без әзер, һәрвакыт әзер. Алайса утырган килеш, мин сезне инде этеп кенә җибәрәм, ярыймы? Дуслар, шуның белән инде без башлап җибәрәбез. Дуслар, Илсаф артыннан калышы булмый, шуңа күрә мин дә төшеп киттем. Миңа уңышлар теләгез. Әйбәт, шәйкән бу. Ikimiz de bilip gelgenmiz әле кизитекләр белән име, ялгышмаганбыз. Менә минем машинада йөри, кизитекләр, бияләйләр кыш бит. Бездә бит кыш әйбәт, карлы, быел бигрәк тә. Кирәге чыкты аның миңа. Әле беләсезме, монда килгәндә бер кичкенә генә җыр язган булдым мин үземчә генә. Сезгә башкарып күрсәтимме? Бәлки популяр җыр булып китер, әйдә җыр. Популяр җырдан алынган. Ил күгендә ике лашын булыр бу ике малай, Лебяжида ике ират, Илсаф белән Байбулат. Инде менә ул җәмәгать, кышның иң күңелле мизгелләре, малай. Дуслар, без инде менә Илсаф абый белән юкка гына шумыйбыз, без монда ярышларда оештыра башладык. Илсаф абый, мин сөйләгән арада, әле син баста торасың, мин китеп тә бардым уже. Илсаф абый менә инде рәхәтләнеп шудык име, хәзер аралашып алсак та була. Сезгә Илсаф абый дип әйтсәм үпкәләмисезме? Юк, әйбәт инде. Безнең бераз яшь аермасы 1-2 яшь кенә бар бугай. Шуңа күрә. Менә Илсаф бит инде сезнең тәхәллүс кенә шулай бит. Бу ничек килеп чыкты менә Илсур Сафин дигәннән нинди вариантлар булды тагын гомумән? Белгәнекчә мин Илсур Сафин бит тамашачылар күбесе белми дә торгандыр. Мин Илсаф булып килеп кердем татар эстрадасына. Иң беренче Зөһрә Шәрифуллина да эшли башлагач та без Сафиннар гомумән күп эстрадада һәм тормышта да шулай ук бик күп иштәргә туры. Әле Илсур Сафиннар да бар име? Менә шуңа күрә ул инде шушы остазым дип әйтимме, Зөһрә Шәрифуллина киңәше буенча алынды ул исем. Илсур эстрадада ул менә җиңел булмаячак. Безнең тамашачы шулай бутарга ярата. Әйдә сиңа бер исем уйлыйк дигәч, мин аңа бик тиз генә бармадым. Бер ярты ел уйлап бергәч әле ул анда төрле моментлар булды. Анда Сафил, Илсаф һәм башкалар да инде аннан соң аны шушы Зөһрә Шәрифуллина группасында эшләүче биюче Илба һәм Виктор алар биючеләр һәм Виктор алып та бара иде инде концертларны. Шуның киңәше буенча менә шуны матур исем килеп чыкты. Исемнән ел бит инде исемнән исем, фамилиядан Саф. Мин белән Булат Фасахов миңа Булфас булса килешер микән? Булфас, Фасбул. Фасбул. Яхшы, менә тагын әйтәбез инде Фасбул һәм Илсаф бүгенге репортажда. Ничек гомумән хәзер соңгы арада ниләр белән шөгыльләнәсез, ниләр җимереп йөрисез, сөйләп җибәрегез әле. Гомумән мин теге андый позицияны бик яратып бетермим, теге төбенә кадәр җимереп яңадан төзү дигән әйберне җимерү дигәннән менә шушы төзелгәннең өстенә әкрен генә алып барсаң һәм иҗатымда да шулай ук шуны тотарга тырышып барам. Менә инде татар эстрадасында шундый җырчы бар икән, ниндидер зур популярлыклар алган икән, аны тату өстендә эшлибез, ләкин алай җиңел генә бармый инде ул. Ләкин җырлар иҗат иттем, яңа җырлар бар, яңа клиплар, яңа программалар, яңа фотосессиялар. Хәзер бит инде шундыйрак замана беләсең, әйме? Менә булмаганны бераз матур айтыбрак күрсәтү. Менә без әле генә буны бая гына искәшер бузган идек, аграр университетында ничәнче елларда белем алдыгыз? Ничәнче елларда студент булдыгыз? Ул инде теге гасырда үткән гасыр студенты мин 83 елда кергән идем. Оннан соң инде ул вакытта студентларны армия сафларына алып китү дигән нәрсә бар иде. Миңа уйлаптан нык бурыч иткәндә повезло.
83 елда электим мен хәрби диңгез флотына. 84 һәм 87 елларда хәрби диңгез флотында хезмәт итеп кайткач дәвам иттем һәм 1991 елда бетердем мен ул аграр университетны. Күптән түгел бит безнең 23 февраль булып димме. Instagram битегезгә урнаштырган идегез мен монда тельняшкалар киеп, мотор итеп бөтен теге. Инде теге андый горурлык хисе бар. Бигрәк тә матросларда, морякларда инде biz солдатлар түгел, biz матрослар дигән теге күкрәк тельняш. Күкрәк киеп, горурланып әйтә торган диме? Әйе, ничектер хәзер ничектер бер күпме тыйнаклык заманасы битеп бара. Ләкин без әле үзебезне шактый тыйнаклар арасына кертәм мин үземне. Хәзер инде булган нәрсәне күрсәтүнең миңа калса эшләнгән эшнең аны билгеләп үтүнең үзеңнең бергә хезмәт иткән дусларыңны һәм шушы иратларны шушы ватанны саклаучылар бәйрәме белән тәбрикләп үтү миңа калса бер дә начар түгел. Шуңа күрә куелды инде. Илсаф абый, менә ел сайын инде безнең илебезгә яңа ел атлап кына кергәч, сез тамашачыларны үзегезнең концертларыгыз белән сөендерәсез, диме? Гыйнвар башында гадәттәгечә. Менә ни өчен бу вакытта? Менә берничә ел элек, бер 10 еллап элек башланып китте инде ул. Мин шундый тәкъдим белән чыктым. Филармония җитәкчелегенә, филармония залы әле ремонттан соң шулай мотор итеп ачылып кына китте. Ул вакытта яңа елда бөтен кеше ял итә иде. Әйме, инде концертлар, театрлар, спектакльләр уйнау юк иде. Булмас ул, ничек инде халык безнең ял итәргә өйрәнгән, анда бер-берсенә кунакка йөриләр дип, ләкин без ул менә кире калктык. Эшли башлагач, башта беренче елны авырак башланды, аннары икенче елны әйбәт. Һәм менә күреп торасыз, хәзер уже яңа елдан соң 1 январьдан ук башлыйлар. Хәзер инде Аллага шөкер дип кенә әйтәсез, калаймы? Сеннән ук башлыйлар, һәм халык та өйрәнеп китте, шуңа күнде, рәхәтләнеп спектакльләргә, концертларга бик шатланып йөриләр. Рәхәт бит инде теге яңа хәлгә генә килеп барасың да, яңа ел бетте дип кайфыңны төшермисең, концертка барасың. Традицияны мин кертем дип әйтә алам. Менә инде концертлар темасын кузгаткач, сез бит инде Балалы Солянка проектында да катнаштыгыз, диме, Барс медиа ширкәте белән берлектә. Әгәр дә инде балаларыгыз ничек кабул итте моны? Әгәр дә алга таба җырлыйм дисәләр, сез моңа ничек карыйсыз? Бик теләп ул концертта проектта катнаштым мин. Улым Җәмил белә, без аны кайталар кырказлар дигән иң шул танылган җырларның берсен башкардык инде. Киләчәктә дә шулай катнашырга исәп бар. Менә икенче улым Аяз бөтен җырларны өйрәнеп бара. Бөтен репертуарны диярлек. Хәзер инде менә кайталар кырказдан өйрәнде инде ул. Хәзер репертуарны киңәйтә. Бәхет тукталышын, аннар башкаларны җырлый башлады. Киләчәктә мин ул концертта үземне шу Балалы Солянкада күрәм. Ул бик мөмкин хәл. Уларыгыз сезнең сукмак буенча китсә, ничегрәк карыйсыз моңа? Бик җиңел хезмәт түгел әлбәттә, авыр, ләкин әгәр дә барасылары килсә, теләкләре булса, мин бик теләп булышыр идем. Ул эштә катнашыр идем, ничектер продюсер буларакмы. Хәзер мин аны беләм инде, ничек эшләргә кирәк, ничек килергә кирәк, ничек каян тотынырга, нинди репертуар, нәрсә сайларга, ничек итеп халыкка тәкъдим итәргә. Хәзер миндә андый тәҗрибә шактый. Менә сезнең бит инде концертларыгыз онытырга телим мин сине дип аталды, диме? Менә күптән түгел үзегезнең тамашачыларыгызны әлеге җырга төшергән клип белән сөендердегез. Бу клипның сюжеты тормыштан алынганмы? Тормышта минем үземнең тормыштан дип әйтмәс идем, алынган сюжет дип, ләкин ул менә инде безнең көнкүрештә тормышта бик еш була торган хәл, шулай бит ул бик эчтәлекле, мотор клип килеп чыкты. Кемгә багышлап, кемгә атап җырлыйсың диләр инде. Мин аны бер аерым күздә тотып җырлаган кешем юк, андый. Ләкин тамашачы шулай уйлый бит инде, ул шулайрак ничектер үзенчә хәл итә. Шулай дигән булыгыз инде, интрига булсын бераз. Фирзар Мортазин киен язды, Илмира Җәлилова сүзләренә. Ул җыр миңа бик ошады, миңа шундый сузып, диапазонлы, мәгънәле җырлар ошый. Ул җырны язып биргәч тә Фирзар Мортазин бик нык шаттым. Һәм мин моңа клипта төшерәм әле әйтәм, һәм клипы дөньяда күрде. Хәзер менә ул төрле телеканалларда, радиоларда
ротацияда булачак, тамашачы күңеленә керер дип уйлыйм. Булай ул әлбәттә инде анда менә ничектер яшь чактан, булачактан, мәктәп чагыннан, аннан соң инде мәктәп классташлар очрашуына бәйләп бара. Тормышта бик еш эшләр торган хәл инде ул. Мәхәббәт темасына багышланган. Менә шул онытырга телим мин сине клипы быел бит инде TMTV премиясе лауреаты булып та бараймы. Ниндирәк номинациядә үзегез шатландыгызмы бу хәбәрне ишеткәч? Әлбәттә, ул инде менә халык арасында зур дәрәҗә яулаган премия дип әйтер идем. Менә ничәнче ел уздырыла бит инде, алаймы, 5 ел бар. 4нче ел. Менә шулай. Анда катнашу әлбәттә дәрәҗә дип уйлыйм. Анда тәҗрибәле инде атказанган халык артистлары белән бергәләп бик күп җырчылар да катнаша, шулай бит. Әле шулай кызыл келәмнән узулар име? Әлбәттә инде. Гомумән кирәк нәрсә дип уйлыйм. Халык яратып кабул иткән менә җырны шунда алынуы, шунда сайлап алынуы, шунда керүе минем өчен бик дәрәҗә шатланып кабул иттем, әлбәттә. Нинди номинациядә ул җырыгыз? Әйтә алмыйм, менә нинди номинация булса да. Лирикмы теге салмак номинациядә индеме? Әкрен җыр инде ул. Салмак, моңлы, сузып җырлый торган җыр. Номинациясе мин әлегә белмим. Менә оештыручылар һәм тамашачылар тәкъдимен истә тотып, ансы ничек хәл ителер? Ансы миңа бик мөһим түгел дөресен әйткәндә. Шулай да сезгә уңышлар телибез, бар тик тагын шатландырырга ясын. Менә инде сезнең улларыгыз турында сораган идек, шулай бит. Хәзер инде тормыш иптәшегез буенча да соравым бар. Инстаграм җилтәрендә күргән идем, сез әле күптән түгел официаль рәвештә язылышкансыз, шулай бит. Ничек менә узган елны гына булды бу хәл? Шулайрак булды, ул турыда күп кенә ырзыгы тутырдык дип әйтим мин дә шау-шу. Пиар. Шо без, пиардыр инде. Хәзерге заман күзлегеннән караганда инде күптәннән инде 15 еллап никахта бергә торып инде ике улыбыз үсеп килә дип әйттем бит инде. Җәмил 12 яшьтә, 13 тула инде, Аяз 4 яшьтә, 5 яшь тулып килә. Официаль рәвештә ничектер рәсмиләштерелмәгән иде. Ходай тәгаләнең вакыты җиткәндер инде. Кирәк шушы ныктага моментка килеп җиттек һәм рәсмиләштерергә булдык инде. Бары тик шул гына анда бернинди дә әллә ни сенсация, яңалык юк. Бары тик Ходай тәгалә тарафыннан кушылган никах официаль рәвештә менә кагылып үтик без хәзер Шүпрәле районына, шулай бит, сез бит Шүпрәле районыннан чыккан җырчы. Шүпрәлеләр бит анда цикылдыйлар. Сездә нишләптер цикылдаган авызлар чыкмый әле. Нишләп шулай микән ул? Мин цикылдап та ибәрәм. Әйтәгез хәзер безнең тамашачыларга цыпцын Шүпрәле мишәрләр кебек сөйләшеп күрсәтегез. Нәрсә дип әйтим, менә цецек лицейниктән сәйтсә утыра. Супер име. Нәрсә дип әйтим. Оннан соң менә безнең официаль рәвештә бит инде татар теле кабул ителгән. Мин авылга кайтсам, мишәрчә сөйләшәм. Мишәр дусларым белән очрашсам, әйме. Да. Сәхнәдә инде ничектер барыбер кирәктер дип уйлыйм. Мишәр икәнемне әлбәттә бер кайчан яшергән дә юк, яшермим дә. Ул минем сөйләмнән күренә дә. Официаль татар телендә сөйләшү дөресрәк дип уйлыйм. Әле бит 2 еллап элек кенә имәсез Татарстанның халык артисты исеменә лаек булдыгыз. Әлеге исем үзгәрттеме бераз гына тормышыгызны? Үзгәртергә тиеш. Чөнки ул зур исем. Татарстан Республикасының халык артисты дигән бик зур исем дип уйлыйм. Ул миңа тагын да әйбәтрәк эшләргә, ныграк итеп шушы исемне акларга дигән бурыч куйды ул исем. Бары тик шул гына күбрәк концертлар куярга, репертуар өстендә уйлабрак эшләргә бурыч куя дип уйлыйм. Халык артисты буларак
ничектер сүзләреңне дә бераз үлчәбрәк сөйләргә, җырыңны да үлчәбрәк җырларга дип әйтим менә. Менә шул яктан бераз үзгәреш кертте дип әйтсәм дөрес булыр. Халық артисты хәзер безнең тамашачыларыбызга нинди теләкләр теләр микән әйтегез? Хәзер микрофонны үзегезгә тапшырам, үзегезнең изге теләкләрегезне җиткерсәгез була. Хөрмәтле тамашачыларым, мин сезне бик яратам. Үткән бәйрәмнәр белән сезне, киләсе бәйрәмнәр белән, хөрмәтле сөекле хатын-кызларыбыз, йөзләрегездән бер кайчан елмаю китмәсен. Гаиләдә тынычлык, иминлек, бәхет, шатлыклар сезне затып барсын. Һәр кайчан. Рәхмәт менә шушы тапшыруга. Рәхмәт Байбулатка. Шуйбыз тапшыруына чакырган өчен Татмос ТВ телеканалына рәхмәтләремне җиткерәсем килә. Очрашырбыз шушы ТМТV музыкаль премиясе концертында нинди генә үземнең җырларым белән, клипларым белән, иҗатым белән сезнең тормышыгызда нинди дә булса, бераз гына да булса ямь истим икән, мин бик шатмын. Исән сау булыйк, очрашып яшик, җырлар аша яшик, концертлар залында очрашыйк. Бик зур рәхмәт, хөрмәтле дуслар. Исән сау булыгыз. Шулай ук әлеге форсаттан файдаланып, 20 март көнне Пирамида мәдәни күгенләш үзәгендә Илсаф көтә сезне TMTV премиясын тапшыру тантанасында, шулаймы? Очрашырбыз. Килегез. Илсаф абый, хәзер инде бераз гына сораулардан арынып, бераз гына ял итеп теге әбри әйтмешли башка сорауларга күчеп алыйк. Хәзер мин сезгә исемлек әйтәм, анда безнең 10 йолдызлар исеме була. Кайсы йолдыз дөрестән дә бар, кайсы йолдыз юк. Хәзер сез шуны белергә тиеш. Мин әзер. Әзерме? Алайса, әйдәгез башлап карыйк. Кайсы йолдызлар артистлар? Бу артистлар бу безнең теге Юк, артистлар башка илләге йолдызларда булырга мөмкин. Менә теге интуициягызга таянып әйтеп карарсыз, яме? Яра. Менә Германия җырчысы Альмерик Алойс. Ишеткәнем юк. Җавабыгыз бармы анда артист юкмы? Юк. Дөрес. Икенчесе, менә рус шоу бизнесында әле танылып килүче төркем, ул да булса Взгляд дигән төркем. Взгляд. Элек бар иде, андай тапшыру. Ну, андай төркем ишеткәнем юк әлегә. Югымы? Юк. Яхшы, дөрес, спонсорда дөрес. Шулай ук, тагын берсе, татарлардагы менә русларда Взгляд булды бит, татарларда Караш бармы андый төркем? Караш. Әлегә ишеткәнем юк. Җавап? Юктыр дип уйлыйм. Юк, бар андый төркем. Тыва Республикасының халык артисты Булфас. Юктыр дип уйлыйм. Юк, чөнки ул мин булачак. Руки вверх төркеме. Бар. Татарларда Үрәкат төркеме. Үрәкат юк. Шамил Абрамов исемле йолдыз. Ишеткәнем юк. Юк дип уйлыйсыз, димме? Юк. Ләкин бар андый җырчы, бар рус шоу бизнесында. Әйтәм бит, йолдызлар, җырчылар алар бик күп теге, дөрестән дә күктәге йолдызлар кебек. Бик күп туа хәзер, каян белеп бетерәсең барсын. Австралия татары, Австралиядә яшәп иҗат итүче Гөлнара Хәмзина бармы, юкмы? Бар бугай. Бармы? Нинди җырларын беләсез? Җырларын белмим, хәтерләмим. Илсаф абый, сезнең фантазия белән бик яхшы икән, чөнки андый җырчы юк. Айова төркеме. Айова. Бар бугай. Бар, әлбәттә бар. Һәм инде Кытайда иҗат итә торган җырчы Зен Ксиатонгчан. Ишеткәнем юк, күргәнем юк, белгәнем юк. Әйдә булсын. Ләкин юк андый. Юк. Хәзер инде минем җазам булачак сезгә. Җаза да бар безнең. Беләсезме нинди җаза? Сорауларга дөрес җавап бирдем түгелме? Ну, бар бит анда теге безнең дөрес булмаганнар да. Шулай да, Илсаф абый, менә хәзер имә мондыйрак җаза Instagram шелтәренә бер сторис урнаштырасыз, чөнки безнең шоу-биз тапшыру кысасында бар шундый кичкенә генә проект Байбулат подписчик җыя дигән. Сторисыгызга урнаштырасыз, менә язып куйсагыз да була. Байбулат менә бик шәп егет, әйдәгез язылыгыз дип, менә шундыйрак җаза. Мин каршы түгел, мин риза, син шуннан да әйбәт егет кышаган Instagram битләрендә урнаштырырмын әлбәттә. Монда мин дә риза, Илсаф абый, килештек. Юк, әлбәттә.
Менә шулай итеп, дуслар, хәзер Татарстанның халык артисты Илсаф абый мине сторисына кертәчәк, төшерә башлады бугай инде, Әйе, менә безнең тапшыру, безнең Байбулат, безнең операторыбыз Айрат. Тапшыру бик әйбәт кенә бара. Мине мактасагыз да була. Уңышлар теләп калам. Әйбәт егет син. Рәхмәт. Менә инде, дуслар, без бүген рәхәтләнеп ватрушкаларда шудык шулай бит. Аннан соң кереп менә шундый тәмле пироглар белән кайнар чәйләр эчтек. Шуңа күрә бик зур рәхмәт Илсаф абый сезгә, чөнки сез булмаган булса, мондый мөмкинлек безгә дә булмаган булыр бәлки. Сезгә алга таба уңышлар телибез. Тагы да безне, үзегезнең тамашачыларыгызны яңадан-яңа җырларыгыз белән, клипларыгыз белән, концертларыгыз белән сөендереп торырга ясын. Шулай булсын, үзегезгә бик зур рәхмәт. Чакырган өчен шушы тапшыруга очрашып торырга булсын. Без инде үзебез очракта җырлар белән, клиплар белән тамашачыларыбызны шатландырып торырга вәгъдә итәбез. Рәхмәт. Очрашырбыз. Инде, дуслар, сез әгәр дә вакытыгызны ничек уздырырга белмәсәгез, прокат ватрушек күңелләшү үзәгенә килегез. Аккош күлендә бик рәхәт монда, шулай бит менә. Бик әйбәт, миңа да ошады. Мәйтәм нәрсә инде, мин шул яшемдә ватрушкадан шуып йөрергә дигән идем. Бик әйбәт икән, менә. Монда Алла теләсә гаилә белән, балалар белән килергә була. Монда комментарий итеп, Илсаф тәкъдим итә дип кенә әйтәсе калды. Шуңа күрә хәзер инде саубулашабыз, барыгызга да пока-пока, уңышлар. Шоубыз тапшыруы тәмам. Татар эстрадасының барлык яңалыкларын беләм дисәң, Татмуз ТВ телеканалы белән бергә бул. Безнең социаль челтәрләргә языл, чөнки шоубыз йолдызлар турында барысын да белә һәм сиңа җиткерә. Бүгенгә мин, Ландыш Нигъмәтҗанова, сезнең белән саубулашам. Пока-пока.